5-нче бүлек. Идегәйнең Норадынга рәнҗеп әйткәне, Норадынның бүленеп киткәне. Руслан Габитов укый. Идегәй анда рәнҗиде. Рәнҗигәндә моны әйтте. Норадын да булсаң булсана, болытка җиткән Нарстауны җилеп үк тә үтсәң үтсәнә. Таңда чыккан шулпандай яна да яна торсана. Шул теләк белән тудырдым, 4 кырлап учак өйдердем, кызылдан бишек кылдырдым, алтыннан шүмәк уйдырдым. Көмештән төбәк кыйдырдым, уен осталардан уйдырдым, сырын сыраучылардан сырдырдым. Әй тумагыр, тумагыр, сине каян тудырдым? Син туганда Норадын, ту бияләр суйдырдым. 6 көнләп аш биреп, галимнәрне туйдырдым. 7 көнләп аш биреп, ятимнәрне туйдырдым. Хан кашында туды дип, атыңны Норадын куйдырдым. И тумагыр, тумагыр, сине каян тудырдым? Син яманны тудырып, калкай камка түшәттем. Калкай камка каты дип, сусарыма биләттем. Сусарым суык булыр дип, күк тиенгә биләттем. Күк тиенне тиң күрми, кара кешкә биләттем. Кара кешнең эчендә анашылар хурлар дип, бавырыңны күтәртми, билеңә садак ураттым. Гараби китап укыган галимнән мәгънә сораттым. Кычаклап Коръән укыган мулладан мәгънә сораттым. Әй кылыным, мин сине бигә нөгәр алдырдым. Ханга лайык туды дип, ханнан кәбеш алдырдым. Астың атка кансын дип, аргамак сайлап мендердем. Иңең тунга кансын дип, атлас сайлап кидердем. Күкрәгең яулы үссен дип, кашкан яуны кудырдым. Башлап ханны кудырдым. Аны да синнән үтерттем. Картайганда көнемдә үз башыма көч иттем. Биләнчек башы 5 тирәк, билге тидең Норадын. 5 биягә 1 кылын, тилү идең Норадын. Казгыш кунмас карагач, каз кундырдың Норадын. Кызгын кунмас ку агач, ку кундырдың Норадын. Әдәм җитмәс кылачул, ил кундырдың Норадын. Каудан җиргә ут салдың, утны кайдан утларсың? Кара суга кан кыйдың, суны кайдан эчәрсең? Кара аргыма катырдың, атны кайдан менәрсең? Каралашын кау иттең, кышны кайдан шиярсең? Катифәне хурладың, тунны кайдан киярсең? Калын нүгәр таркаттың, нүгәр кайдан тотарсың? Ханәкәне алҗыттың, сылу кайдан кышарсың? Кардай шәше агарган, курдай күзе кызарган. Син дигәндә жан аткан, ялгыз атаң мин идем. Күзем ырып чыгардың, кайда барып уңарсың? Кайда бер барсаң тынарсың, языгы белән гынахсың. Кайдала барып еларсың? Ир Норадын анда әйтте. Биләнчек башы 5 тирәк, билге тисәм йорт өчен. 5 биягә 1 кылын, тилү идем сөт өчен. Казгыш кунмас карагач, каз кундырдым ит өчен. Кызгын кунмас ку агач, ку кундырдым кыт өчен. Әдәм җитмәс кылачул, ил кундырдым йорт өчен. Язгы кауга ут салсам, үртән сайлап утлармын. Кара суга кан кыйсам, су тыныгын эчәрмен. Кара аргамак катырсам, толпар сайлап менәрмен. Каралашын кау итсәм, шыңкар сайлап шиярмен. Катифәне хурласам, турка сайлап киярмен. Калын нүгәр таркатсам, хан солтаннан тутармын. Ханәкәне алҗытсам, сылу таңлап кышармын. Кардай шәше агарган, курдай күзе кызарган, син дигәндә жан аткан, ялгыз атам син булсаң, син сүзеңнән тангансың, киленеңне алгансың, күзең ырып чыгарсам, Тәңре ие Кәгъбәне бер әйләнсәм уңармын, 3 әйләнсәм тынармын.
Языгы белән гөнаһсын 7 әйләнсәм елармын. Аны әйткәндә Норадын йылдырым ташлы пычагын суырып алды кынаптан. Кабына сыймый йөрәге, кайтыр микән каһәрем дип атылып чыкты сарайдан. Йылдырым ташлы пычагын кара ташка бер орды, кара ташны как ярды. Каһәре кайтып Норадын кайтып килде сарайга. Атасына анда әйтте: Уй дигәйгә кыр дигәй, уйны баскан мырзамын, ханнар белән биләр белән кыймлашкан мырзамын. Кыймлашым беткән соң, алыс җирләргә, үзгә телле илләргә илче кылып игәнмен. Йөлте белән үссен дип, япрагы нурдан яралган. Байтагымның алдына бустанлы тирәк булганмын. Ай кашында зөһрәдәй балкый туганмын. Таң алдында чулпандай яна торганмын. Сүзле адәмне сөйләтмәс, инәдән шишән туганмын. Тешле адәмне тешләтмәс, инәдән тешле туганмын. Булыр җирдән булганмын. Арсландай биншәм кырышып, ат ярышта узганмын. Кылыгым кемгә яраса, кысмәтен аның кылганмын. Китәрмен атам, китәрмен, шах тимергә җитәрмен. Тимер биргән кире атны кирләткәнче менәрмен. Тимер биргән тимер тун сүтелгәнче киярмен. 12 тотам укларны бетергәнче чиярмен. Тимер белән антым бар, тимер белән шартым бар. Тимер биргән сылуны алдыма алып сөярмен. Алтыннан байса суктырып, үгемә шыңкар чиярмен. 6 арбага ак ябып, 6сына нар җигеп, исәнемдә савымда тутыра алтын төярмен. Анда тұрып Норадын атына минеп атланды. Ай тулы ару анасы Норадынга анда әйтте: Эй Норадын, Норадын, ку кундырмас күлләргә, ку кундырып уйнаттың, Кудай башын агарткан анаңны нигә уйлаттың? Анда әйтте Норадын: Эй инәкәм, инәкәм, ку кундырмас күлләргә, ку төшердем йорт өчен, Кудай башын агарткан анамны уйлаттым йорт өчен. Яна әйтте анасы: Эй Норадын, Норадын, кара суга кан кыйсаң, суны кайдан эчәрсең? Халык белән даулашып, яхшыны кайдан табарсың? Эй Норадын, Норадын, каулы җиргә ут салып, утны кайдан утларсың? Халык белән яулашып, яхшыны кайдан табарсың? Җавап бирде Норадын: Эй инәкәм, инәкәм, кара суга кан кыйсам, балдан ширбәт эчәрмен, халык белән даулашсам, йорт яхшысын табармын. Эй инәкәм, инәкәм, каулы җиргә ут салсам, ут яхшысын табармын, халык белән яулашсам, йорт яхшысын табармын. Яна әйтте анасы: Эй Норадын, Норадын, идел дигән су килер, аны ничек кичәрсең? Итәгендә ил булыр, аны ничек үтәрсең? Эй Норадын, Норадын, җаек дигән су килер, аны ничек кичәрсең? Ягасында ил булыр, аны ничек үтәрсең? Җавап бирде Норадын: Эй инәкәм, инәкәм, 2 ташны култыклап, идел кичкән улыңмын. 2дән яуга төшеп, исән чыккан улыңмын. Идел дигән су булса, 2 чумсам кичәрмен. Итәгендә ил булса, 2 орсам үтәрмен. Эй инәкәм, инәкәм, ялгыз ташны култыклап, җаек кичкән улыңмын. Яңгыздан яуга төшеп, исән чыккан улыңмын. Җаек дигән су булса, 1 чумганда кичәрмен. Ягасында ил булса, 1 ырганда үтәрмен. Яна әйтте анасы: Эй Норадын, Норадын, 1 агачта 1000 ботак, аны кисим дидеңме? 1 үзеңә 1000 кеше, аны изим дидеңме? Җавап бирде Норадын:
Әй, инәкәм, бер агачта 1000 ботак, бер ботактан нисе артык? Атның аттан нисе артык? Бер атлаган боты артык. Ирнең ирдән нисе артык? Бер сөйләгән сүзе артык. Бәйләве юк шишәннән, үндәмәгән эшле артык. Бәйге алмаган йөгректән, биле юан бишле артык. Бер үземә 1000 кеше, бер кешедән нисе артык? Аны әйтеп Норадын чыгып китте баш тартып. Идегәй дастаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.